Сәлем достым, вақытыңны бушқа уздырма. Әйдә бергәләп география фәненнән белемнәребезне ныгытабыз. Бүген без сезнең белән елгалар турында сөйләшербез. Дөресрәге, туган ягыбызның елгалары турында. Татарстанны 4 елга иле дип йөртәләр. Республикабыз аркылы Идел, Кама, Агидел, Вятка кебек зур елгалар ага. Сүз уңайыннан әйтим әле. Вятка татарча Нократ була. Алардан башка Татарстанда 500-гә якын, озынлыгы 10 километрдан артмаган кече елгалар һәм инешләр бар. Мәсәлән, минем әбием Кукмара районында яши. Анда бер елгасы бар. Мин анда су кыйнырга, балык тотарга яратам. Ул Нократ елгасына ага. Әйдәгез, 4 зур елга турында сөйләшик. Идел Россиянең Европа өлешендәге иң зур елга. Димәк, сәяхәтебезне җырларда җырланган Иделдән башлыйбыз. Идел елгасы дөньяда озынлыгы буенча 16-нчы урында икән. Бер дә начар түгел минемчә. Елганың озынлыгы 3530 чакрым, Татарстан территориясендәге озынлыгы 180 километр. Татарстан өчен Идел иң мөһим су юлы һәм иң зур төче су запасы. Иделгә Кама елгасы кушыла. Бу урында Иделнең киңлеге 40 километрга җитә. Кама Татарстанда суднолар йөрүче икенче зур елга. Аның республикабыз территориясендәге озынлыгы 380 километр. Каманың борынгы исемен беләсезме? Бабаларыбыз аны Чулман дип йөрткәннәр. Чулман ярларына зур шәһәрләр Чаллы, Алабуга, Түбән Кама, Чистай урнашкан. Тагын шунысы кызык, Каманың агым тизлеге Иделнекеннән зурырак икән. Агидел Кама елгасының иң зур сул як кушылдыгы. Агидел күрше республика Башкортстанның төп елгасы һәм ул Татарстанның көнчыгыш чигендә Чулманга кушыла. Нократ елгасы Чулманның уң як кушылдыгы. Республикабызга аның 50 чакрым озынлыгы керә. Зәй, Шушма, Мише, Ширмешән, Зөя кебек елгалар да туган җиребезне бизи. Булардан башка һәр авылның чылтырап ага торган тәмле сулы салкын чишмәләре, елгалары бар. Туган ягыбыз һәм җир тирәли сәяхәтебезне киләсе тапшыруларда дәвам итәрбез. Шаян ТВ белән булыгыз, дуслар. Очрашырбыз!